TMTV. Исәнмесез! Экраннардан сезне мин, Фәннур Фатыйхов сәламлим. Шоу-біз тапшыруын карыйсыз. Көтелмәгән яллар җитте. Бөтен халык карантинга таралды. Ә без үз эшебезне дәвам итәбез. Музыкаль фронттагы яңалыкларны җиткерәбез. Иң кызыклы мәгълүмат алдагы минутларда. Башладык! Чәчкәнең кызы Весна исемле икәнен беләбез. Бу факт әле дә күпләргә тынгы бирми. Җырчыга рус исеме бит бу. Весна исеме кушмыйлар инде ише комментарийлар килә тора. Мөгаен Чәчкәнең дә сабырлык төбенә төшкәннәр. Җырчы бу мәсьәләгә ачыклык керткән, зур серен чишәргә булган. Исәнмесез. Инстаграмда бу темага инде языргамы, юкмы дип мин бик озак уйлап килдем, чөнки өч ел дәвамында чынлап та журналистлар да, хейтерлар тарафыннан да бик күп комментарийлар, инде күбрәк тискәре комментарийлар килде. Бу минем үземә, гаиләмә, кызыма кагылышлы комментарийлар күңелемә бик тиде. Шуңа күрә мин бу темага нокта куярга булдым. Чынлап та минем кызымның исеме Весна, ә инде әле аның тагын мөселман исеме дә бар. Без инде роддомнан кайткачтын, бер атнадан соң мәчеткә барып, аңа чын мөселман исемен куштырдык. Ул исемне мин беләм, тормыш иптәшем белә, бүтән бер кеше дә белми. Күз тимәскә яхшырак булыр дип уйладым шулай. Һәм инде бу темага минем соңгы пост булсын, кире әйләнеп кайтасым килми. Һәм хейтерларны да сорар идем, бүтән минем гаиләмә кагылмагыз, теләсә нәрсә миңа язмагыз, үз тормышыгыз белән яшәгез. Карантинның да уңай яклары бар. Айлар буе гастрольләрдә йөргән җырчылар өйдә. Вакытны гаиләләре, балалары белән үткәрә алалар. Менә Гүзәл Уразова да вакытын балаларына багышлаган. Кечкенә кызы Камилә белән китаплар укый, улы Сәмир белән квадроциклда йөри. Вирус дип кайгырып ятып булмас. Саф һавада күбрәк йөрергә куштылар. Без дә чыктык. Иң рәхәт вакытлар балалар белән бергә булган мизгелләр, ди Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова. Татар радиосы билетсыз концертларын башлап җибәрде. Һәр кич сәгать 6-да студиягә популяр башкаручылар килә. Төрле уен кораллары астына җырлыйлар, концерт куялар. Кунаклар арасында Филүс Каһиров, Рәфинә Ганиуллина, Рәзил Камалов булырга өлгергән. Бу матур традиция икенче атнада да дәвам итәчәк икән. Ишетми калмагыз. Раяз Фасыйхов карантинда ир-атлар компаниясен сайлаган. Салават Фәтхетдинов һәм башка иҗатташ дуслары белән балыкка барган икән. Балык тоту яраткан шөгыльләремнең берсе. Бу юлы да вакытны файдалы һәм күңелле уздырдык. Әлбәттә, Салават Зәкиевичка ук җитеп булмады. Ул кармакны салуга ук балык тартып чыгарды. Без дә артыннан калышмадык, дип сөйләде Раяз Фасыйхов. Дуслар, көнне ничек уздырырга дип уйланасызмы? Борчылмагыз. Без бу миссияне үз өстебезгә алабыз. Сезгә концерт залына VIP билетлар бүләк итәбез. Дүшәмбедән алып пәнҗешәмбегә кадәр 3-тә, җомга кичке 8-дә TMTV-ны кабызыгыз. Хитлар солянкасы, 1 плюс 1 ирле хатынлы солянка, Татар җыры 20 тамашаларын карагыз. Ялларны безнең белән уздырыгыз. Дилә Нигъмәтуллинаның тормышында нинди яңалыклар бар? Җырчы нигә диетага утырган? Кайчан яңа клибы чыга? Барлык сорауларга җавап алдагы минутларда. Байбулатның репортажында. Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле дуслар. Барыгызны да мин Байбулат сәламлим һәм инде барыгыз да аңлагансыздыр. Без бүген безнең дусларыбыз Третий глаз офтальмологик клиникасында кунакта һәм инде әлбәттә һәр вакыттагыча үзебез генә түгел, ә инде танылган кунагыбызны да чакырдык. Ә кем икәнлеген бик тиздән белерсез. Килеп җитте, хөрмәтле дуслар, Татарстанның ат казанган артисты, популяр җырчы Дилә Нигъмәтуллина. Дилә, ничек кәефләр? Сәлам, Байбулат, Аллага шөкер, бик әйбәт. Менә синнән сорыйсы килә, синең күзләрең ничек күрә? Теге яхшымы, начармы, ничегрәк? Әлегә кадәр бик яхшы иде, әмма ләкин менә соңгы вакытта нишләптер начаррак күрә башладым. Күзлек яки линза кимисең инде, димәк, әйме? Юк, юк, әле кими дим. Менә хәзер Третий глаз клиникасына барып тикшерәбез тагын да, ничегрәк микән? Гомумән, ишеткән бармы әлеге офтальмологик клиника турында? Әлбәттә инде, бу бик танылган клиника. Ләкин булганың гына юк әле, әйме? Юк, әлегә кадәр булган юк. Алайса, менә хәзер без сине экскурсиягә алып керәбез. Без инде монда икенче тапкыр, хәзер без инде беләбез. Шуңа күрә, әйдә, рәхим ит, син безнең белән, без синең белән, без Башлыйбыз. Без кердек, хөрмәтле дуслар, һәм монда безнең ресепшнда ук матур ханымнар, туташлар каршы ала. Шулай бит, Дилә дә шулай ди, мин дә шулай дим. Һәм әйдәгез, менә без килдек сезгә, нишләргә кирәк? Хәерле көн, рәхим итегез. Кыскача гына мәгълүмат язып алам. Исем, фамилиягез? Нигъмәтуллина Дилә Яудатовна. Хәзер сезне медсестра янына озатабыз, ул сезне тикшерә күзегезне. Яхшы, әйдәгез, киттек. Без килеп җиттек менә шушы чибәр ханым янына, чибәр ханым белән бергә. Әйтегез әле, бу нинди аппарат? Монда минем бер утырган бар иде инде, конечно. Хәтерлим мин аны, әйе. Авторефрактометрия, монда без карыйбыз данныйларын пациентның, нинди данныйлар икәнен. Хәзер без Диләнең нинди данныйларын икәнен беләчәкбез, димме? Әйдә, Дилә, рәхим итеп утырсаң була. Әйе. Мин монда бер утырган идем, минем күз начар күрә диделәр. Шуннан соң начарланды микән тагы да, әйбәтләнде микән, белмибез. Хәзер без сезнең зрениене карыйбыз һәм күзнең давлениесен, ярыймы? Монда сезгә иякне куярга кирәк була. Күзгә була һава, күзнең давлениесен үлчибез, ярыймы? Курыкмагыз. Шулай ук икенче күз. Хәзер сул як күзне сезгә капларга кирәк, шизофрен. Монда каршыгызда сезнең экранда хәрефләр һәм саннар. Өстә, уртада, аста кайсылары әйбәт күренә? Барысы да күренә. Астагылар да әйбәт күренә, әйеме? Монда шулай ук өстә, уртада, аста карыйсыз. Әйе. Барысы да күренә. Астагысын укып карагыз. 3, 8, 9, 6. Әйе. Боларын күрәм. Барысы да күренә, әйе бит? Болары? Боларын да барысын да күрәм. 3, 8, 9, 6. Барысы да яхшы. Актык строчкаларны күрәсез, зрениегез стопроцентный. Ура! Менә бит, ә син начарланды дисең, Дилә. Барысы да яхшы икән. Барысы, барысына телефон гаепле. Бәлки. Утырабыз күп. Ә менә шундый сомнениелар булса, әгәр дә теге начаррак күрә бугай дигән шикләр, бу нәрсә дигән аңлата, бу күз әкрен генә бозыла дигәнне аңлатам инде. Ну, арган булырга мөмкин күз, шуңа күрә ие. Сез хәзер врачка барасыз, врач сезне карый, сезгә әйтер, бәлкем берәр нинди каплялар назначить итер барысын да. Күзне ял итәргә кирәк, Дилә. Гомумән ял итәргә кирәк. Гомумән, әйе. Әйдә, киттек хәзер. Ял итәбез дә врачка керәбез. Бергәләшеп табибка керәбез. Менә әле генә күзнең давлениесен үлчәгәндә менә шуны теге күзгә пшт итеп һава бәреп алды бит әле. Филүс Каһиров әйтмешли, күзгә төкереп алдылар шикелле ди. Әйе, мин дә тикшердем анда, ниндирәк хис кичердең менә, нәрсә дип уйладың теге күзгә шулай иттереп пф итеп алгач? Автоматически үзең юбасың инде. Менә моңа хәтле андый әйберләрдә утырганың юк иде синең, әйеме? Бу беренче, гомумән, мин мондый аппаратта беренче тапкыр күземне тикшердем. Менә бу күзгә пшт итеп төкереп алганда нинди һава өрә анда, гомумән? Бу гади һава күзгә була. Ул күзнең нәрсәсе, давлениесен үлчәр өченме? Күзнең давлениесен үлчи. Шулай икән ул, менә. Хәзер сез дә белерсез, монда килеп, третий глаз. Әле тегендә басып торганда Дилә әйткән идең, күзем начарланды бугай, элек яхшы күрә иде, хәзер нәрсә микән белмим дип уйлаган идең, ләкин хәзер әйттеләр сиңа 100% күрә дип. Менә бит бу нәрсәдән дип уйлыйсың син? Мин инде уйлыйм, ул арганлыктандыр. Чөнки менә гел концертларда йөреп, икешәр-өчәр генә сәгать йокларга туры килә. Бүген дә әле менә концерттан гына кайткан килеш, бүген, ну, Ничә сәгать? Бүген 2 сәгать кенә йокларга туры килде. Шуның нәтиҗәседер дип уйлыйм инде мин үземчә. Әйе. Менә начар йоклау шулай күзнең начар күрүенә тәэсир итә инде, димме? Әйе, менә шулай икән. Менә мин дә әз йоклыйм. Күбрәк йокларга кирәк. Күбрәк йокларга кирәк, җәмәгать. Хәзер тикшеренәбез дә, менә шунда барып ятып йоклыйбыз, аннан соң эшебезне дәвам итәбез алга таба. Исәнмесез? Тикшерәләр бүген. Әле теге аппарат белән генә бетмәдеме? Юк, юк, әле монысы бар, әле монысы главныйрак бугай бит аның, мөһимрәк. Бу аппаратта без сезнең күз төбен карыйбыз, роговицаның состояниесен карыйбыз. Мин бик шат сезне үзебезнең клиникада күрергә, Дилә. Рәхмәт. Күрү сәләте сезнең бик яхшы, 100% күрәсез. Нинди жалобаларыгыз бар, нәрсә борчый сезне? Бик еш күзем кызара. Менә кып-кызыл була, сәбәбен дә белмим. Ул бернинди каплялар да булышмый, бер ике-өч көннән үзеннән үзе бетә. Уңайлымы утырырга? Туп-туры карагыз. Травмалар, операцияләр булган булмадымы күзгә? Юк. Сезне аппаратлар белән карадык. Щелевая лампа дип ата торган аппарат. Зрениегез бик яхшы, 100% күрәсез. Күз төбендә үзгәрешләр юк. Сезнең сорауга җавап бирәм. Нишләп минем күзем кызыл дип сорадыгыз сез, әйме, Дилә? Сезнең күздәге конъюнктива, ул самый теге наружный оболочка дип әйтик, кызарылган. Кеше әз ял иткәндә, әз йоклаганда, нагрузкалар күп булганда, шушы кызару барлыкка килергә мөмкин. Шуңа күрә миңа, минем сезгә киңәшем, күбрәк ял итәргә, ну, урысча әйткәндә, полноценный сон, полноценный отдых, восстановление булырга тиеш. Шушы киң... Сүзнең кыскасы, күбрәк йокларга кирәк. Әйе, әйе. Икенчедән, яз көне кояш нурлары бик якты, шуңа күрә аллергический конъюнктивит булырга мөмкин, раздражение булырга мөмкин. Бик якты булганда урамда караңгы күзлек киергә тәкъдим итәм. Яз җиткәч, күздә бик еш аллергия воспалениелары барлыкка килергә мөмкин. Шуңа күрә нәрсә ашаганыгызны, менә шуны синтетик продуктлар булмасын менюгызда. Үзегез әзерләгән табигый ризыклар белән тукланырга тырышыгыз. Өченчедән, инде үзем әзерләгән табигый ризыклар белән тукланырга тырышам. Бик яхшы. Ул яктан минем барысы да тәртиптә дип әйтергә кирәк. Бик яхшы. Өченчедән, без барыбыз да бик күп компьютерда утырырга туры килә безгә, әйме? Сез үзегезнең графигыгызга карамастан барыбер компьютерда, телефонда күп вакыт уздырасыз дип уйлыйм. Әйе, анысы бар. Әйе, шуңа күрә һәр 15 минут эшләгәннән соң күзгә, күзне ял иттерергә кирәк, күнегүләр ясарга кирәк, тәрәзә янына басып, җыракка карап торырга кирәк. И балаларны да шулай өйрәтергә кирәк. Сезнең бик матур кызыгыз бар, карадым. Безнең проблемалар бар күз белән. Телефонны, безнең современный гаджетлар, девайслар, аларны киметергә кирәк, балаларга бик өйрәтергә кирәк яшьтән үзләре турында кайгыртырга. Әйе, әйе. Әйе. Сезнең роговицагызны, күзегезне, ну, более глубокое исследование дисәк инде урысча, ясарбыз без сезгә кератотопограмма дигән исследование. Ул безнең яңа аппарат, иң современный, безгә бик булыша безнең эшебезгә. Безнең сөйләшүне бетергәч, мин сезгә ясармын шушы исследованиене. Яхшы, яхшы. Мин бик рәхәтләнеп ул процедураны эшләр идем. Ну, елына бер тапкыр күренеп торырга кирәк. Зрениегез яхшы булса да, барыбер врачка килеп бер тапкыр күренергә кирәк. Әйе, аны ясап табылырга кирәк. Шулай бит. Без хәзер сезнең белән кератотопограф дигән аппарат белән танышабыз. Ул безнең күзнең иң наружный оболочкасы, роговица дигән оболочканың барлык патологияларын күрсәтә торган аппарат. Уникальный прибор дип әйтмәкче идем. Ул берничә секундта 10 мең төрле снимок ясый, шуңа күрә кечкенә патологияны да күреп була шушы снимокка карап. Аннары инде миңа беләсеңме, шундый сорау кызык, хатын-кыз буларак, сезнең менә блефаропластика эшләме? Әйе, безнең клиникада пластическая операция, блефаропластика дигән операцияләр ясала. Ясала. Әйе. Ул операция катлаулы түгел, бер сәгать бара. 7-нче көнгә килеп шовларны алдыралар. Результатлары бик яхшы. Ну, сез шундый матур. Сезгә кирәк түгел ул операция пока. Үземә дип сорамыйм. Минем иптәш кызым эзледере клиника. Шуның өчен соравым бар. Килсен, карарбыз, үзебезнең советларны бирербез. Бит, менә, мәсәлән, Тумыштан шундый ниләре була. Авыр күз кабаклары. Әйе, әйе, дөрес. Ачылып китә. Кеше яшәреп китә. Әйе. Күп кешеләрдә күргән бар операциядән соң, ул чынлап та җиңел операция дип әйтәләр. Инде аны хәзер теге тешне дәвалаган кебек кенә тиз генә барып эшләп кайталар. Шул кызык иде миңа, сездә эшлиләр микән дип. Ишеткәнем бар иде, эшлиләр дип. Безнең сайтта бик күп результатлар карап танышырга була. Әйе. Әйе. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, әлеге клиниканың баш табибы Дмитрий Андреевич безнең янәшәбездә басып тора. Дмитрий Андреевич, безгә әлеге клиника турында бер-ике сүз әйтеп китегез әле. Дорогие друзья, мы с радостью напоминаем вам, что в нашей клинике вот уже более 20 лет мы оказываем офтальмологическую помощь нашим гостям, нашим жителям нашей столицы и нашего региона. Мы помогаем не только взрослым, но и детям. Мы всегда рады видеть вас в стенах нашей клиники. Будьте здоровы, спасибо большое. Әй, рәхмәт. Һәм тагын бер сорау. Сезнең монда эшләүче һәрбер табибларның да күзләре яхшы күрәме? Да, конечно, у всех докторов нашей клиники прекрасное зрение, чего мы и желаем вам. Приходите, мы будем рады вам помочь. Большое спасибо, рәхмәт бик зур. Уңышлар сезгә. Менә шундый баш табиблар. Дилә, бу күзлек ошады инде сиңа, әйме? Менә шунысы миңа калса, миңа бик килешә. Сиңа бөтенесе дә килешә, бик килешә, монысы да бик килешә. Монысы бик килешә, Дилә. Әйе. Бу гади теге солнцезащитный күзлеге, димме? Әйе, шулай дип әйттеләр. Солнцезащитные очки, да? Аның әле нидер ультрафиолетовый әйберләр дә бар бугай, әйме, шулай бит? Әйе, менә шундый күзлек, менә монда сезгә дә төрле-төрле оправдагы күзлекләр дә сайлап бирерләр. Кыскасы, килегез. Бик яхшы фирма. Нәрсә дигән? Бик яхшы фирма. Вогуэ. Воги, Воги, менә бит, Воги дигән фирмалы күзлекләр. Эльвира Дамировна, сезгә бер сорау, монда хәзер нәрсә тикшерәчәкбез? Без хәзер роговицаның снимогын ясыйбыз, күзнең патологиясен карыйбыз, бармы, юкмы икән дигән. Бу инде ахыргы нокта булыр. Инде барысы да яхшы, һәм инде менә монда да яхшы булса, бик изумительный булачак. Снимокларга карап күз авыруларыгыз юк дилә. Мин бик шат. Инде. Күзләрегезне саклагыз, сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Эльвира Дамировна. Бик шат тренизин. Бик шат. Һичшиксез бик шат. Әле менә бүген иртә белән килгәндә генә белмим шул, күрәм икән дип уйлап йөрим. Хәзер барысы да 100% булды. Бу әле бөтен кешеләр дә торган бәхет түгел. Әйе, Байбулат, димәк, йокларга кирәк күбрәк. Йокларга кирәк, әйе. Яхшы? О, менә монда яхшы. Алайса минус 3, 4, 5 дигәннәр иде. Иң мөһиме монда яхшы. Рәхмәт бик зур. Менә хәзер мин дә канәгать, Дилә дә канәгать, сез дә канәгать. Сезгә бик зур рәхмәт, Эльвира Дамировна, шундый, әйдәгез, килегез мондарак. Шулай матур итеп каршы алганыгыз өчен, матур итеп безгә шундый тикшеренүләр уздырганыгыз өчен, бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба зурдан зур уңышлар, Дилә дә кушыла, шулай бит? Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Булыгыз, күзләрегезне саклагыз. Менә шулай торып, хөрмәтле дуслар, без күзләрне тикшерттек. Мин инде тагын бер кат минем бер нәрсә дә үзгәрмәгәнлегенә инандым. Дилә Нигъмәтуллина инде 100% яхшы күрүенә инанды. Хәзер инде бераз гына аралашып алабыз. Гомумән алганда, соңгы вакытларда ниләр майтарып, ниләр белән шөгыльләнеп йөрисең? Без Булат әфәнде белән гастрольләрдә йөрибез. Әйбәт кенә, Аллага шөкер. Менә инде күргәнсездер, инде клип төшердек яңа җырыма. Бик уңышлы килеп чыкты миңа калса, үзебез дә шундый кайфовать итеп алдык ул клиптан. Яңа җырлар әзерлибез. Әле менә бүгенге көндә 3 җыр өстендә без эшлибез. Күп озакламый инде, бер ике атнадан, бер ике өч атнадан ул берсе презентациясе булачак бер яңа җырымның. Менә шундый иҗатта кайныйбыз инде без. Менә бу клипка әле яңадан әйләнеп кайтырбыз без, әйме? Ләкин шулай да менә теге гомумән алганда иҗат ягында гына түгел, нинди яңалыклар бар тагын? Нинди яңалыклар? Безнең бик зур яңалыгыбыз инде. Без, мин шәхсән үзем трио буларак, быел ТМТВда. Катнашабыз, номинантлар рәтендә без. Анна Попова, Альбина Апанаева һәм мин, безнең инде шулай ук бик яратып башкарган триобыз. Аның өчен без бик нык сөендек, чөнки ул җыр безнең менә күңелгә шундый якын җыр. Ул җырны бик үзебез дә яратабыз. Менә шуны сөенечле безнең өчен хәбәр инде бу. Менә шушы триога тукталыйк. Кемнең идеясе булды менә шушы трионы башлап җибәрү, ничек барлыкка килде? Әлбәттә, идея булды Аннаның үзендә. Без инде аның концертына җыр эшләгән идек. Минем җырны, шундый яратам дигән җырны без трио буларак башкардык. Һәм халык шундый җылы кабул итте. Без, дөресен генә әйтәм, бу уеннан уймак чыктык кына кебек булды. Чөнки безнең шаярып кына бер очраштык та, әйдә тагын бер җыр эшлибез, диде Анна. Әйдә эшлибез, кызык бит дип кенә икенче җырны эшләдек тә без, һәм инде менә нәтиҗәсе менә шундый матур гына булып чыкты дип әйтергә кирәк. Җыелма концертларда күрәбез сине, тегендә дә, монда да, шулай бит инде гастрольләр дә. Ә менә сольный концертларга тукталсак, сезнең инде Булат белән бергәләшеп бара бит инде, анда ничегрәк хәлләр? Сольный концертларда да хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, йөрибез, үзебезнең тамашачыларыбызга үзебезнең җырларыбызны, программабызны күрсәтәбез, аралашабыз. Әлбәттә инде, сольный программа ул аеруча үзенчәлекле шундый бер концертлар. Анда синең генә тамашачың, сине хөрмәт иткән, яраткан һәм ул мизгелләр, әлбәттә инде, җырчы өчен аеруча кадерле. Менә Казанда көтеләме берәр кайчан концертыгыз? Казанда була, без инде теге иҗатның башындагы кебек алай ук еш куймыйбыз концертларны. Бераз ничектер уйладык тамашачыны сагындырыбрак куярга. Көтеп алынган мизгелләр булсын өчен, димме? Көтеп алынган мизгелләр булсын өчен быел без куймыйбыз концертны. Былтыр эшләгән иде инде абый. Киләсе елга, Алла бирсә, я көз айларында, я инде гадәттәгечә без инде апрельдә куядырыйк. Менә көтәбез, программаны эшлибез инде. Хәбәр итәргә онытмагыз инде безгә дә, яме? Без без дә киләбез, Алла бирсә. Әлбәттә. Менә беләсеңме, теге Instagram аккаунтының берсендә актарып утыра идем. Анда теге тегендә дә язалар, монда да язалар. Үзем дә шәхсән ишетәм колак белән. Дилә Нигъмәтуллина ныклап торып диетага утырган ахыры, бик нык сизелә диләр. Бу дөрестән дә шулаймы? Бу дөрестән дә шулай. Мин диетада дип әйтмәс идем аны. Мин үземнең Дөрес туклану, димме? Әйе, дөрес туклану, бу диета түгел. Менә ныклап торып үземнең ашау ни аш нәрсә ашаганымны ныклап торып тикшерә башладым, үзгәртә башладым һәм менә нәтиҗәдә, менә нәтиҗәне инде үзегез дә күрәсездер. Әйе, мин үземнең теләгән размерларыма җиттем дип әйтергә кирәк. Бу хатын-кыз өчен бик зур үсештер инде бу, шулай бит? Бик зур үсеш. Мин үземне һәрвакытта да экраннарда зур итеп күрәдер идем, миңа ошамыйдыр. Минем нәзегрәк буласы киләдер. Һәм менә мин үзем хәзер бик тә канәгать. Хәзер синеңчә шушы планканы менә бер тигез алып барырга телисең, димме? Инде тагын да бармы әле теге тагын да күбрәк ябыгу өстендә эшләү? Юк, күбрәк ябыгу өстендә эшләү юк хәзер. Мин инде хәзер шуны дәвам иттерәм, үземнең туклануны һәм мин хәзерге менә көндә, әйеме, үземнең менә туклануны шундый нормага куйдым. Мин хәзер тазармыйм да, ябыкмыйм да, нормаль рәвештә генә миңа хәзер инде шөгыльләнеп, спортзалда шөгыльләнеп, үземнең менә гәүдәне кирәк дәрәҗәгә кую гына миңа максат. Бу инде теге, әгәр дә тулыландырып әйтсәң, Дилә Нигъмәтуллина диетасы дип атап буламы моны? Мәсәлән, теге синең бит инде бар менә шулай шулай менә шундый сәгатьтә туклану, шундый шундый әйберләр белән туклану дигән әйбер бармы, шундый принцип? Миңа калса, Дилә Нигъмәтуллина диетасы, анда кемнең диетасы, андый әйбер юк. Һәрбер әйбер бик индивидуаль, һәрбер кешегә аерым диета төзелергә тиеш дип уйлыйм мин. Һәр кешенең үзенең организмына туры килә торган инде, димме? Әлбәттә, әлбәттә. Кемгәдер кофе ярый, кемгәдер кофе ярамый. Һәм инде камиллекнең чиге юк. Анысы да шулай. Хәзер менә әлеге сораулардан тукталып торабыз, чөнки ни өчен дигәндә безнең бар кечкенә генә рубрикаларыбыз, шулай бит. Һәм инде менә хәзер тагын бер сорау бирәм мин сиңа, ул инде безнең теге табышмак кебегрәк тә яңгырар бәлки, име? Ләкин әлеге табышмакка, әлеге сорауга җавапны син белсәң дә, үзең җавап бирә алмыйсың. Теге җавап бирсәң дә кабул ителми. Берәр кешегә шалтыратырга туры киләчәк. Берәр кешегә шалтыратып, син әйтәсең, без менә хәзер шоу-безне төшерәбез, шоу-без тапшыруда кунакта дип инде, һәм шушы сорауны бирергә кирәк булыр, яме? Сорау яңгырый болайрак. Үзе фил кебек зур, ләкин авырлыгы юк. Менә ничек уйлыйсың, нәрсә ул? Үзе фил кебек зур, авырлыгы юк. Мин Мин җавап бирергә тиеш бит. Җавап биреп кара. Юк, имә вариант юк. Вариант юк. Әйдә, алайса менә үзеңә генә әйтәм, хәзер син шалтыратып шушы табышмакны бирәсең, ул филнең шәүләсе. Менә, әйе. Ә берәр кешегә шалтырат, кемгә шалтыратабыз хәзер? Беренче башка килде Альбина Апанаева нишләптер. Әйдәгез шуңа шалтыратабыз. Әйдә. Көн алса инде, әгәр дә. Бит балалар мәктәбендә эшли. Без шалтыратабыз Альбина Апанаевага. Әйтәм бит мәктәптә дип. Альбина, Альбина, сәлам. Альбина, син сөйләшә аласыңмы? Алло, да, да. Альбин, Альбина, сәлам. Син сөйләшә аласыңмы? А, говори. Там девочки. Да, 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 говори. Кара әле, мин э, сиңа, э, мин хәзер э, шоу-біз тапшыруында, әйеме? Ну? Э, син миңа э, бер сорауга җавап бирергә тиеш хәзер. Хәзер үк, что ли? Хәзер үк, что ли? Мин тапшыруда, син тапшыруда э, микрофоннан ишетеләсең. Ә, шулаймы? Әйе. Кызлар җырлыйлар бит анда минем. Җырласыннар, мин әйттем инде, син мәктәптәдер, э, балалар белән шөгыльләнәсеңдер дип уйлаган идем инде. Э, бер минутыңны зинхар өчен безгә бир инде. Э, кара, шундый сорау. Ул фил кебек зур, әмма авырлыгы юк. Не, облако, наверное. Облако ди. Фильгә ошаган облако. Копия фил. Копия. Фильнең копиясе. Әйе, фильнең копиясе нәрсәсе була инде ул? Юк, дөрес түгел, что ли? Дөрес түгел. Фильнең копиясе нәрсә була ала? Шарик. Зур шарик. Әйе, шарик түгел ул, ул плоский. Тагын бер вариант әйеме? Әйе, тагын бер вариант. Тагын бер вариантны әйтеп кара. Ул плоский, ул җирдә, фильның копиясе. Мин сиңа Тень уж, тень уж, тень, тень. Тень диде. Тень, дөрес, ура! Син молодец, дөрес әйттең. ТМТВдан махсус бүләк булачак әле, Алла бирса. ТМТВдан махсус. Әйе. Менә ничек тә булса, ерып-ерып булса да, ләкин дөрес җавап яңгырады, шулай бит? Ничек инде мин Альбина Апанаевага подсказкалар бирмим, пешә кала алам. Ә, без әйдә алга таба дәвам итик менә сорауларыбызны шулай бит. Ә, клибыңа хәзер тукталасы килә. Дөрестән дә бик күңелле, бик үзенчәлекле клип дип әйтергә кирәк инде. Ә, кемнең идеясе булды шушы менә клипны төшерү генә түгел, ә клипның идея авторлары? Беренчедән менә әйтеп үтәсе килә. Бу минем инде иҗатымда, гомумән, әйтергә кирәк, менә беренче үз гомеремдә мин режиссер да булдым, сценарист та булдым. Менә шулай итеп үземне сынап карадым. Миңа ул бик кызык иде. Минем инде коллега, дустым Салават Миниханов кебек мин үземне шундый образда Нигматуллина продакшн. Әйе, шулай итеп эшләп карадым. Мин миңа калса бик кызыклы килеп чыкты. Сценарийын үзем төзедем. Менә барлык менә нәрсә бар клипта, әйеме? Бу алдан башыннан ахырына кадәр бу барысы да минем идеялар иде. Әмма ләкин сценарийны төзегәндә миңа бик зур ярдәмен күрсәтте Ләйсән Махмутова. Чөнки инде ул фильмнар төшергән кеше буларак, актриса буларак, мин аңа мөрәҗәгать иттем, һәм инде ул миңа ярдәм итте, бик рәхмәтлемен мин аңа. Һәм инде барлык минем коллегаларыма, дусларыма анда катнашкан мин чиксез рәхмәтлемен, чөнки менә баш клипны уйлап уйлагач та, мин менә кемнәр анда бар, мин беренче беренче күз алдымда менә китердем, әлбәттә, инде Резиданы, Альбинаны, Винарисны, Булат абыйны. Һәм менә алар миңа калса бик урынлы иделәр. Ләйсән инде Альбина Панаева бар әле шулай. Әйттем бит инде. Ә Ләйсән Махмутова сез инде үзегез күреп торгансыздыр, ул просто гвоздь, ул бомба, ул просто әйтәләр бит хәзер пушка иде. Безнең клипның. Искиткеч актриса, мин аны бик нык яратам. Шуның өчен инде менә бу бөтен теге безнең тандем, шушы җырчыларның, безнең инде геройларның, актерларның шундый тандемы шундый яхшы нәтиҗәгә килеп чыккандыр дип уйлыйм. Димәк инде режиссер да син булгач, теге анда бит инде бар шундый мизгелләр, шундый кадрлар, кайдалар өйдә, шулай бит инде менә шул Резеда Сәлахова өйдә булган. Димәк, син анда кадр артына басып тора идең, димме? Әлбәттә. Менә теге ул клипны шул хәтле теге эченә кереп киттең, хәтта анда бернинди Дилә Нигъмәтуллина да юк, анда Бар Резидә, бар аның дус кызлары, шулай бит теге шундый гына кебек тоела менә шәхсән миңа. Ә менә төшерү буенча озак төшердегезме, күпме төшердегез? Без төшердек бер көн. Әмма ләкин инде мин бик күп еллар клиплар төшергән кеше буларак, мин беләдер идем таймингның кирәклеген. Мин менә бөтен әйберне секундлап язып чыктым. Безнең инде операторның бар иде максаты, мин аңа задача куйдым, менә шулай итәсең, шулай итәсең дип. Һәм ул беләдер нәрсә төшергәндә, төшергәндә менә шуны шуны төшерергә кирәк икән. Шуның өчен инде ул төшергәндә безнең бер көн эчендә без аны сыештык дип әйтергә кирәк. Без ничек төшердек иртә белән, сәгать 4-тә башланды безнең съемкалар. Әйе, без инде съемкалар ук башламады, безнең башланды визаж сәгать 4-тә. Әмма ләкин ул рабочий процесс дип әйтергә кирәк. 4-тә без кызларны бизи башладык. Ә съемкалар башланды иртәнге 8-дә. Иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр мин бу процесста булдым. Аннары инде сәгать бишләрдә мин киттем съемочный процесстан, мин калдырдым Ләйсәнне. Менә биштән инде без кичке 7-гә кадәр анда Ләйсән алып барды бөтен съемканы, ул беләдер бөтен сценарийны, ул контрольдә тотты инде, чөнки бит инде үзегез аңлыйсыз, монда оператор төшерә, ә янәшәсендә булырга тиеш сценарист, помощник режиссера дигән кеше булырга тиеш. Ул менә миңа ярдәм итте инде шулай ук ул вакытта. Димәк, син генә түгел, без дә аңа рәхмәтебезне белдерәбез шундый шедевр өчен дип әйтик әле, әйеме? Дәвам итәбез алга таба. Менә хәзер сорыйсы килә шулай ук тамашачылар соравы, гаиләңдә хәлләр ничек? Сәфинә ни хәл анда? Җырлый башламадымы әле? Сәфинә безнең гомумән сәхнәгә ашкынмый. Юк, ул яратмый да хәтта чыгарга сәхнәгә. Әле соңгы вакытта менә Инстаграмга да төшерә башласам, ул кире кага андый. Ниләр белән кызыксына үзе ул? Ул безнең ярата менә пластилин белән эшләргә, рәсем ясарга. Ул иҗади кеше. Бәлкем аның теге җырлау сәләте, музыкага омтылышы берничә елдан соң аның үзенең инде бәлкем булыр да теләге. Бүгенге көндә менә шулайрак. Әмма ләкин мин аны ашыктырмыйм, үзенең менә бүгенге көндәге булган сәләтләрен ачырга тырышам. Ә инде киләчәктә карарбыз, кайсы якка омтылышы күбрәк булыр. Әле күптән түгел туган көне булып узды. Менә безнең исемнән туган көне белән котларга онытма, яме. Ничә яшь тулды әле? Сәфинәгә инде 8 яшь тулды. Мәктәптә ничек хәлләре? Мәктәптә уртача укый дип әйтергә кирәк. Ул әйе, әле бит беренче класста оценкалар куймыйлар, әмма ләкин инде мин беләм аның уртача икәнен. Менә аның белән беррәттән син дә мәктәп программасын яңадан өйрәнә башладың инде хәзер шулай бит, теге өй эшләре биреп, нитеп. Менә хәзер ни өчен сорыйм, хәзер безнең тагын бер кечкенә генә шундый рубрикага тукталып узабыз, сәхифәгә. Бу инде безнең мәктәп программасы сораулары. 5 сорау. Әйе, ансына шалтыратып тормыйбыз, әйе, ансында. Беренче сорау мондыйрак, иң зур тау нинди микән ул, беләсеңме? Так, Гималай, Эверест. Эверест, әйе, беләсең, Эверест, дөрес. Әйе, икенче сорау, шулай. Бик яхшы белмим. Дус түгел идең география белән. Ну, уртача инде. Онытылгандыр инде. Менә хәзер ни өчен сорыйм, икенче сорау шулай география фәненә кагыла. Җир йөзендә ничә материк бар? 6. 6! Молодец! 6 материк бар, әйе. Һәм тагын бер сорау математика кагылышлы. 8 тапкырлыйм 7. 8 7-ең? 7 8-н 54 ме әле? Почти 56. 56. Ул мине менә ни өчен, ни өчен мин шушы 56. Әйе, 56. Ни өчен мин шушы сорауны беләм? Чөнки мин ярата идем бу шушы нәкъ тә шушы урынын. 7 8-ең 56, 8 7-ең 56 теге ансы минем истә калган аның шулай. Хәзер монсы әдәбияттан Тукайның бер шигырен. Кайсында ярый? И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда бик күп телләр белдем, син туган тел арткылы и так далее. И так далее. Молодец. Менә хәзер тагын бер сорау. Син гомумән нинди илләрдә булганың бар? Европаның берничә илендә булган бар. Чехиядә булган бармы? Чехиянең башкаласы? Прага. Прага. Бу булды безнең бишенче сорау һәм инде яхшы, отлично, ура! Менә бишенче сорау. Хәзер инде алга таба дәвам итәбез мондый сорауларыбызны. Менә гомумән алга таба иҗатта берәр нинди теге халык телен әйтсәк, пушка көтеләме әле? Нинди үзгәрешләр, яңа үзгәрешләр, шундай әйберләр көтелмиме? Иҗатта ал белеп булмый бит аны, менә беләсеңме? Менә мәсәлән, шу трионы әйтеп була мәсәлән. Мин белеп булмады, ә пушка килеп чыкты. Пушка килеп чыкты. Чөнки хәтта менә аппак карларны да сөйләп китәсе килә. Мин иптәш кызыма дип яздырган идем ул җырны декабрь аенда. Шундый әйбәт булып чыкты. Хәтта без аңа клип төшердек. Ә клибы нинди әйбәт булып чыкты. Шуның өчен без инде менә иҗат кешеләре иҗат итәбез. Кайда аның пушкасы килеп чыгар, аны инде белеп булмый. Менә хәзер шушы урында микрофонны үзеңә тапшырам. Камерага карап, яраткан тамашачыларыңа рәхмәт сүзен, күңелеңдә булган бөтен теләкләрне әйтсәң була, рәхим ит. Яраткан минем тамашачым, мин инде 20 елга якын сезнең өчен хезмәт итәм. Бик күп җырлар иҗат ителде, бик күп клиплар төшерелде. Һәм инде әйтәсе килә, бары тик сезнең өчен эшлибез, сезнең өчен иҗат итәбез. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, безнең җырларыбызны тыңлаганыгыз өчен. Сез булсагыз, без дә иҗат итербез. Һәм инде һәр вакытта да менә безнең шундый күперләребез булган өчен мин инде рәхмәт әйтәсе килә аерым безнең ТМТВ каналына. Чөнки инде бары тик шул каналлар аркылы сез безнең җырларыбызны, клипларыбызны карый аласыз. Исәнлек, саулык телим сезгә. Һәм инде тормышыгыз ап-ак карлар кебек матур, ак, саф булсын. Амин. Шулай булсын. Дилә Нигъмәтуллина, монда инде хәзер теге алкышлар гына җитми, димме? Матур сүзләрдән соң шулай иттереп. Дилә, рәхмәт үзеңә килгәнең өчен, вакытыңны бүлеп биргәнең өчен. Беләм, беләбез графигыгыз тыгыз, тыгыз сезнең җырчыларның, артистларның шулай бит. Алга таба зурдан зур уңышлар, иҗади уңышлар, иҗат чишмәң саекмасын. Син дә менә бөтен тамашачылар да миңа калса кушыла. Алга таба да шундый матур җырлар, матур клиплар, кызыклы, үзенчәлекле проектлар белән сөендереп торыгыз. Уңышлар телибез. Рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Шоу-бизнес киңлекләрен айкап алдык. Соңгы яңалыклар белән таныштык. Саубуллашыр вакыт җитте. Сезнең белән мин Фәннур Фатыйхов булдым. Шоу-без тапшыруын карадыгыз. Шоу-без. Без йолдызлар турында барысын да беләбез.